Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 20 сентябрь шимбә көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия Җумһурияте илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган 25 сентябрьдә АКШ илбашы Дональд Трамп белән очрашу өчен Ак йортка барачагын һәм сәүдә, инвестициялар, саклану сәнәгате өлкәләрендә хезмәттәшлеккә багышланган сөйләшүләр үткәрәчәген белдерде. Илбашы бу очрашуның төбәктәге сугыш һәм каршылыкларны туктатуга өлеш кертәчәгенә өметләнүен әйтте. Эрдоган Әнкарада журналистларга Трамп белән очрашуыбызның уртак глобаль тынычлык визионыбыз кысасында төбәгебездәге сугыш һәм каршылыкларны туктатуга өлеш кертәчәгенә, илләребез арасындагы хезмәттәшлекне тагын да ныгытачагына ышанам дип белдерде. Ул шулай ук Ак йортта сәүдә, инвестиция һәм саклану сәнәгате турында сөйләшәчәкбез дип истәде. АКШ илбашы Трамп моннан алда Truth Social платформасында уртаклашкан язмасында бу визитның булачагы турында язган иде. Илбашы белән Boeing очкычларын зур күләмдә сатып алу, мөһим F-16 килешүе һәм нәтиҗәле булыр дип көтелгән F-35 сөйләшүләрен дәвам итү кебек берничә сәүдә һәм хәрби килешү өстендә эшлибез дип язды. Трамп шулай ук илбашы Эрдоган белән мөнәсәбәтләребез һәрвакыт бик яхшы булды. 25-ндә булачак очрашуны көтәм диде. Эрдоган соңгы тапкыр 2019 елда Трампның беренче илбашы чорында Ак йортка сәфәр кылган иде. Ике лидер 2017-2021 елларда якын шәхси мөнәсәбәтләрен дәвам иттеләр, ләкин Вашингтонның Сүриядә ПКК контролендәге СДФ террор оешмасына ярдәм күрсәтүе һәм Әнкараның Мәскәү белән саклану хезмәттәшлеге сәбәпле мөнәсәбәт киеренке төс алды. Төркия 2019 елда берлектәшләренең бигрәк тә АКШның Патриотлар аша үзенә җитәрлек һава саклану мөмкинлекләре бирә алмавы сәбәпле Русиядән С-400 ракета саклану системаларын сатып алды. Вашингтон Төркиянең легал иминлек борчуларын исәпкә алу урынына Төркиянең бу мәсьәләдәге инвестицияларына карамастан F-35 очкычларын Төркиягә сатуны гамәлдән чыгарып һәм Әнкараны җитештерү программасыннан чыгарып җавап кайтарды. Бу очрашу Әнкараның Вашингтон белән дә, Мәскәү белән дә мөнәсәбәтләрне балансларга тырышкан һәм региональ конфликтларда арадашчы роль башкаруны үз өстенә алган чорда тормышка аша. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның хәләл җефете Әминә Эрдоган Газидәге балалар белем алу хокукыннан мәхрүм калмасын өчен әзерләнгән уртак белдергегә кул куйды. Әминә Эрдоган 15 сентябрьдә Катарның башкаласы Дохада Ислам хезмәттәшлек оешмасы белән Гарәп лигасының чираттан тыш уртак саммитында катнашкан илбашы белән бергә Дохага килде һәм саммит кысаларында Катар әмире Шейх Тәмим бин Хамад әл-Сәнинең әнисе Шейха Моза бин Наср белән очрашты. Саммиттан соң Наср нигез алган Education Above el-Waqf берлеш төбәкләрендә яшәүче балаларның белем алуы җәһәтеннән иң начар ел дип аталган уртак белдерге әзерләде. Газда үз ихтыяры булган лидерларның хәләл җефетләре, дәүләт башлыклары һәм халыкара оешмаларның югары дәрәҗәле җитәкчеләре кул куйган белдерге дөньяның төрле почмакларында бәрелешләрдән зыян күргән төбәкләрдә мәгариф өлкәсендәге зур авырлыклар күзәтелгәндә һәм белем алуны һөҗүмнәрдән саклау халыкара көненең 6-нчысы уңаеннан бастырылды. Белдергедә кризис төбәкләрендәге балаларга һәм мәгариф системаларына каршы дәвам иткән хокук бузуларны туктату өчен тиз арада эшкә керешергә чакырылды. Документның максаты бәрелеш төбәкләрендәге балаларның белем алу хокукы җәһәтеннән иң начар ел дип бәяләнгән һәм көннән-көн кыенлаша барган хәлгә каршы уртак тотыш күрсәтү, бигрәк тә Газда һәм башка бәрелеш төбәкләрендә булган кешелек фаҗигасына игътибар җәлеп итү.
Түркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлайсыз. Израиль соклану министры Исраиль Кас җомга көнне Йеменның Хуси лидеры Абдул Малик әл-Хусине үтерү белән янады һәм Йемен башкаласы санында Израиль байрагы элеп куячакларын әйтте. Кас 28 августта санада оештырылган һөҗүм вакытында Хуси хөкүмәте премьер-министры Әхмәд Галиб әл-Рахави һәм берничә министрның үтерелүенә ишара ясап, АКШ үзәкле X социаль медиа платформасында ясаган белдерүендә Абдул Малик әл-Хуси "Сиңа чират җитте, без сине хөкүмәтең белән бергә җәһәннәмнең тирәнлекләрендә көтеп торучы куркак үзеңнең барлык әгъзаларың янына җибәрәчәкбез" дип язды. Кас шулай ук Хуси байрагы Израильнең зәңгәр ак байрагы белән алмаштырылачак дип ассызыклады. 28 августта Израильнең Йемен башкаласы саныга оештырган һава һөҗүмендә Хуси төркеме премьер-министры Рахави һәм берничә министрны да кертеп 12 югары дәрәҗәле Хуси рәсмие үтерелде. Хусилар Израильгә ракета һәм пилотсыз очу аппаратлары белән һөҗүм итеп, Израильгә бәйле яисә Израильгә бара торган кимәләрне нишан итеп алды. Төркем бу һөҗүмнәрне Израильнең 2023 елның 7 октябреннән бирле Газзада алып барган геноцид гамәлләренә җавап буларак башкаруларын белдерә. Израильнең һөҗүмнәре нәтиҗәсендә күбесе хатын-кыз һәм бала булган 65 меңнән артык фәләстинле үтерелде. 100 меңләгән кеше яшәгән җирләреннән китте. Кимендә 435 фәләстинле, шул исәптән 147 бала ачлыктан үлде. ЮНЕСКОның Париждагы үзәгендә мәрхүм кыргыз язучысы, журналист, дипломат һәм дәүләт эшлеклесе Шыңгыз Айтматовны истә алу конференциясе үтте. Кыргызстанның ЮНЕСКОдагы даими миссиясе тарафыннан Түрксой бергә оештырган Шыңгыз Айтматов һәм ЮНЕСКО дөньяны берләштергән уртак мирас чарасында Айтматовның тормышына багышланган документаль фильм күрсәтелде. Анда дипломатлар, мәдәният эшлеклеләре һәм халыкара кунаклар катнашты. Кыргызстанның ЮНЕСКОдагы даими вәкиле Илче Садык Шәрнияз фильмның Айтматовның даими мирасын чагылдыруны максат итеп куюын белдерде. Парижда үткән чара Айтматовның глобаль мирасына, аның мәңгелек мәдәни хәтеренә һәм кеше кадеренә басым ясады. Төркиянең ЮНЕСКОдагы даими вәкиле Айтматовны 20 гасырның иң зур, иң көчле тавышларыннан берсе дип атады. Шәрнияз: "Бу фильмны караганда мин үземне өйгә кайткан кебек хис иттем. Айтматов һәрвакыт кешеләр, хезмәткәрләр, аналар турында язды. Без ул калдырган мирас белән горурлана алабыз. Бүгенге катлаулы чорда ул бөтен кешелеккә юл күрсәтә дип уйлыйм", дип әйтте. Ул шулай ук Төркиянең ЮНЕСКОдагы даими вәкиле Илче Гөлнур Айбәткә өлеш керткән өчен рәхмәт әйтте һәм Айтматовның кыргыз мәдәни шәхесләре исемлегендә иң башта торуын ассызыклады. Айбәт Айтматовны 20 гасырның иң зур, иң көчле тавышларыннан берсе дип атады. Шыңгыз Айтматов кыргыз әдәбиятының иң зур роман остасы гына түгел, ә төрки дөньяның һәм бөтен дөнья әдәбиятының да мөһим шәхесләреннән берсе дип белдерде. Әсәрләре 170 телгә тәрҗемә ителгән Айтматовның халыкара аудиториясе булуын әйткән Айбәт, аның әсәрләренең тынычлык һәм бердәмлеккә басым ясавын әйтте. Айбәт Айтматовның каләме кешеләр, табигать һәм җәмгыять арасындагы мөнәсәбәтләрне фәлсәфи яктан ачып бирә. Уртак хәтер тирәнлегеннән көч алган каләме кешелекнең уртак проблемаларына глобаль җаваплар эзләгән вөҗдан кебек сөйләшә дип бәяләде. Азәрбайҗанның ЮНЕСКОдагы даими вәкиле Илче Илман Абдуллаев Айтматовны бөтен кешелекнең горурлыгы дип атады. Түрксой гомум сәркатибе Солтан Раиф исәне халыклар арасында күпер салган гуманист дип мактады. Раиф Айтматовның әсәрләре Урта Азияны дөньяга ачты. Романнары кеше кадерен, табигатьне һәм тынычлыкны алгы планга куя. Ул тудырган маңкырт феномены тамырларыннан аерылган, хәтерен һәм кемлеген югалткан кешенең фаҗигасын көчле рәвештә күрсәтә. Бу төшенчә роман элементы гына түгел, ә үткәне белән бәйләнешен югалткан җәмгыятьләрнең киләчәге турында кискен кисәтү дип өстәде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Без елда бер тапкыр туган көнебезне билгеләп үтәбез. Кайчак бу мөһим борылыш ноктасын бәйрәм итә торган күңелле вакыйга була. Кайсы бер вакытта исә бу картаюыбызны искә төшерүче мизгел булырга мөмкин. Ә без чынлап та кайчан карт булабыз? Бу бары тик сон гынамы яисә үзебезне ничек тоюыбыз белән бәйлеме?
Күпчелек кешеләр картаюның әкрен генә, йылдан йылга, көннән көнгә, хәтта секундтан секундка булуын уйлый. Бәлки сез картаюны дүрт күз белән көтәсездер, нәкъ менә борынгы грек фәлсәфәчесе Платон кебек. Ул картлыкның яшьлек мавыгыларыннан котылу китерүенә ышанган. Яисә бәлки сез Аристотель сыман вакытның үтүенә борчыласыздыр. Ул картлыкны табигый артка китеш итеп караган. Ләкин бу кызыклы тикшеренү картаюга карашыбызны үзгәртергә мөмкин. АКШның Стэнфорд университеты һәм Сингапурның Наньян технология университеты галимнәре картаюны өйрәнү өчен берләште. Алар биомаркерларны, тәнебездә ниләр булуын молекуляр дәрәҗәдә күрсәтүче сигналларны тикшерде. 25тән башлап 75 яшькә кадәрге төрле язмышларга ия 108 кешенең һәр 3-6 айда молекулаларын тикшерделәр. Ачыш шаккаттыргыч иде. Без әкренләп түгел, кисәк сикергән сыман картаябыз. Тикшеренүчеләр гәүдәбез тиз картая торган ике мизгелне тапты. 44 һәм 60 яшь тирәләрендә. Бу чорларда картаю тизләшә, әйтерсең берәү машинада газ педаленә баса. Һәм бу кисәк картаю белән бергә саулык проблемалары да арта, аеруча йөрәк-кан тамыры, бөер авырулары һәм икенче төр диабет. Картаю гади вакыт бүленешенә карамый. Галимнәр аны дулкыннар рәвешендә дип тасвирлый. Стэнфорд университетының геномика һәм персоналләштерелгән медицин үзәге мөдире һәм тикшеренүнең баш авторы профессор Майкл Снайдер бу ике чорны драматик үзгәрешләр вакыты ди. Тикшеренүдә шулай ук башта мөһим яшьләрдә билгеләп үтелде, мәсәлән 55 яшь. Элеккеге эшчәнлекләрдә хатын-кызларның картаюының башлыча 45 белән 55 яшь арасында күрелүче климакс белән бәйләнешле булырга мөмкинлеге алга сөрелгән иде. Әмма бу тикшеренү аның иратларда да булуын ачыклады. Шулай итеп, әлеге ачышлар нигә әһәмиятле? Бу тикшеренүләр авыруларның да, табибларның да төрле чирләрне дәвалаганда тагын да игътибарлырак булуына ярдәм итә ала. Билгеле яшькә җиткәч, әйтик, 44, 55, 60 һәм 75тә кайбер авыруларның янавы артуын аңларга була. Шулай да бу картаю сикерешләренә каршы көрәшү өчен нәрсә эшли алабыз? Бу тикшеренү 44 яки 60 яшькә җитүдән курку турында түгел, бу күбрәк әлеге яшьләргә җиткәндә организмның өстәмә кайгыртуга ихтыяҗы булуын аңлауны тәэмин итә. Дөрес туклану, спорт белән шөгыльләнү, стресска каршы тору һәм күп итеп су эчү һәр вакыт мөһим, ләкин бу яшьләрдә аеруча әһәмиятле. Һәркем үзенчә картая һәм бу тикшеренү безгә картаю төрләре һәм янаулары турында мәгълүмат бирсә дә, бу барлык кешедә бердәй була алмый. Бу тикшеренүнең көче шунда, ул безгә соңыннан эш итәргә түгел, алдан әзерләнергә кирәклеген хәтерләтә. Үз организмыбызны яхшырак аңлап, без зур үзгәрешләргә әзер була алабыз. Давыллы суда кайык йөртү кебек, дулкыннар бәргәнче әзер булырга кирәк. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр күп итеп су эчәргә онытмагыз һәм хәбәрдар булыгыз. Бу подкаст TRT World мәкаләсеннән алынды. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Мең еллыкның беренче чиреге. Меңдә 8 елда Америка Кушма Штатларында башланган һәм бөтен дөньяга тәэсир иткән финанс кризисында тарихи дата 2008 елның 15 сентябре айрым урын алып тора. Бигрәк тә торак базары шикелле финанс активларга кертем ясаучы дөньядагы иң зур инвестбанк Lehman Brothers банкротлыкка чыга.
$613 миллиард җиткән бурышы белән батуын ачыклаган банк АКШ тарихындагы иң зур банкротлык очрагы була. Шул ук вакытта тагын бер зур инвестиция банкы Merrill Lynch'ны Америка финанс министрлыгы үз кулына төшерә һәм аның барлык активларын Үзәк банк $50 миллиард сатып ала. Банкротлык һәм үз кулына алу белән финанс базарларын тынычландырырга тырышучы Вашингтон идарәсе ясаган адымнар җитәрлек булмый. Илдә региональ һәм җирле дәрәҗәдәге бик күп банк ишекләрен ябарга мәҗбүр була. Дөньядагы иң зур 2 инвестиция банкының банкротлыкка чыгуы әлеге ширкәтләрне тикшереп бәя бирүче халыкара рейтинг оешмаларына ышанычны да киметә. Кредит бәяләү агентлыкларының Lehman Brothers'ның рейтингын банкротлык ачыкланганга кадәр иң югары дәрәҗәдә тотуы билгеле булгач, глобаль базарларда яңа дулкынлануларга китерә. 2008 елгы финанс кризисының тәэсире АКШта капиталистик икътисад төшенчәсенә бәрде. 2011 елның 17 сентябрендә илнең финанс калебе Нью-Йоркта башланган Уолл-стритны басып алды дип аталучы демонстрацияләр тиз арада ил күләм иҗтимагый хәрәкәткә үрелә. Чара керем гаделсезлегенә, финанс оешмалары һәм капиталистларның сәясәт белән идарә итүенә каршы чыга. Ул якынча 2 ай дәвам итә һәм Джордж Буш чорыннан соң килгән Барак Обама идарәсен дә бәхәсле хәлгә китерә. 1000 еллыкның башында Көньяк-Көнчыгыш Азия илләре Таиланд һәм Мьянмада үсүче тотрыксызлыклар, түнтәрелеш һәм урам чуалышлары белән нәтиҗәләнде. 2006 елның 19 сентябрендә хөкүмәт рәисенең БМО утырышы өчен чит илгә китүеннән файдаланып, Таиланд армиясе идарәне үз кулына төшерә. Парламентны таркаткан хунта хакимияттәге партиянең идарәчеләрен кулга ала, партиянең башка әгъзаларына сәяси тыю кертә. Таиландның күршесе Мьянмада исә ягулык бәяләренең кисәк артуы белән үскән эшсезлек 2007 елның 18 сентябрендә халыкның урамнарга чыгуына китерә. Буддист руханиларының сары төстәге киемнәре белән чараларны җитәкләүе сәбәпле Көнбатыш медиасаны Зәгъфран инкыйлабы дип атый. Әлеге вакыйгалар шәһәрләрдә көндәлек тормышны туктатуга китерә. Армиянең кискен тыкшынуы нәтиҗәсендә йөзләрчә протестчының гомере өзелә, меңнәрчәсе яралана. Бары халыкара басымның артуы гына хунта идарәсен шигенергә мәҗбүр итә. Иранда джинсы шалбар киюе һәм яулыгын дини кагыйдәләргә туры китереп бәйләмәүе сәбәпле әхлак полициясе сагастына алган һәм хокук сакчыларының машинасында соңыннан бүлекчәдә начар мөгамәлә күргән Махса Амининең үлеме 2022 елның 16 сентябрендә ил күләмендә хакимияткә каршы протестларга китерде. Дини лидерга бәйлелекләре белән билгеле Иран әхлак полициясенең кызны җәфалавын кире кагуына карамастан, Амининең кыйналып баш мие канавы аркасында үлүе шаһитларның сөйләүләре нәтиҗәсендә ачыкланды. Хатын-кызлар башлап җибәргән протестлар социаль медиа тәэсирендә ил күләменә таралды. Шуннан соң Тәһран идарәсе шактый чикләүләр кертте, тик айлар буе дәвам иткән ризасызлык чараларын туктата алмады. Төркия, Грузия һәм Азәрбайҗанны энергетика коридоры белән бер-беренә бәйләүне максат итеп куйган Бакы-Тбилиси-Җәйхан үткәргеченең нигезе 2002 елның 18 сентябрендә салынды. Моңа багышланган тантанада Төркия илбашы Әхмәт Нәҗдәд Сәзәр, Грузия дәүләт башлыгы Эдуард Шварнадзе һәм Азәрбайҗан лидеры Хайдар Әлиев катнашты. 1768 чакрым озынлыгындагы нефть үткәргеч аша тәүге кара алтын кудырту исә 2006 елда ясалды.
Төрек кинематографиясының тонылған актеры Тарык Акан 2016 елның 16 сентябрендә 67 яшендә күзләрен мәңгелеккә йома. Ул 1970 елда бер журнал оештырган ярышта җиңә һәм шуннан кино дөньясына адым ясый. Тарык Акан карьерасы буенча бик күп фильмнарда роль ала. Ул Хабабам сыйныфы картинасындагы Фәрит кияү роле белән Төркиянең иң популяр актерлары арасына керә. 1970 еллар ахырында уйнаган социаль-сәяси фильмнар белән исемен халык аренада да ишеттерә. Мен еллыкның беренче ширеге. Мақтарам таңышар, Түркия авазы радиосыдың татар түріндегі тауышылары шошының білән ақырына якынлашты. Біздің программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.